Ошындай матур куе урмандар, таза шифалы күлдәр, сылтырап агып яткан елгалар арасында урынлашкан да инде безнең Таштимер авылы. 17нче буатка тиклем борынгы исеме Котлыгилде булган. Ә инде бүгенге көндә Таштимер исемен йөртә. Авылыбызда 647 кеше яшәй, 174 хуҗалык бар. Безнең авылыбызда урта мәктәп, мәдәният йорты, авыл хуҗалыгы продукциясе базары, китапхана, мәчет бар. Таштимер авылынан бик күп билдәле шәхестәр сыккан. Әлбиттә, без улар белән горурланабыз. Ленин ордены кавалерлары Алсынбаев Сафуан Алсынбай улы, Хызыров Кужабай Мырдабай улы, Латыпов Бадретдин Яхья улы, Кызыл байрак ордены кавалерлары Вәлиәхмәтов Шәмсетдин Фәхретдин улы, Игъдисамов Яһүдәт Мәсәгуд улы, Алсынбаев Айрат Сиддик улы. Магариф өлкәһендә Латыпова Закирә Бәдретдин кызы, Сөлейманов Нугаман Сөлейман улы, Хәсәнов Әсхәт Хәсән улы, Дәминдәров Сәлим Хәйрулла улы. Мәдәнияттә Хызыров Вахид Галибай улы, Хызыров Захир Хәйдәр улы, Илнур Михманов, Яникеева Ләлә Дамир кызы, Хафизова Рәйлә Сөлейман кызы, Низамеддинова Лилия Нурмөхәммәд кызы. Һаулык хаклау өлкәһендә Алсынбаев Таяр Әнвәр улы, атказанган табиб. Авыл хуҗалыгы өлкәһендә Шәгалиев Мәҗит Солтан улы, Салават Юлаев ордены кавалеры, Хызыров Хәйдәр Хисамеддин улы, республиканың иң яхшы комбайнеры, хатын-кыз милләт әсәһе медалына лаек булучылар. Хызырова Әклимә Вәлиәхмәт кызы, Гайнуллина Илүзә Ишмөхәммәд кызы, Габитова Рәйсә Рухулла кызы, Алсынбаева Лидия Александровна, Кәримова Гөлшат Мөгалләм кызы. Ошындай шәп, оңган кешеләр Таштимер авылында туып үскәндәр. Үзебезнең бөек якташларыбызга тиңләшеп, улардан үрнәк алып, без дә өлгеле яшәргә тырышабыз. Әлбиттә, бүгенге көндә проблемалар да җитәрлек. Шуларның иң куркынысы эскелек. 2019 елда без дә бу дошман белән көрәшеп карарга булдык. Районыбызда узгарылган Айык авыл бәйгеһендә катнаштык. Авылдың активы белән кәңәшләшеп, эш планын төзедек. Профилактик рейдтар, психологик һөйләшүләр, наркологик диспансер белән тыгыз эшләү, багымсылар табу, янгын искәртүче карамалдар кую, 4 өйдән электросымдарын алыштыру һәм башка бик күп эшләр аткарылды. Әлбиттә, бу саралар үзләренең һөҗүмләрендә күрһәтте. 2 хатын-кыз дәвахананың наркологик бүлегендә дәваланып сыкты. Өйдән аракы һату тыелды. Янгын сыгу кәмене. Халык авыл тормышында әүдем катнаша башланы. Район кимәлендә узгарылган Айык авыл конкурсында беренчелекне яуланык һәм Аксалата сертификат белән бүләкләндек. Республика кимәлендә үзебезне һынап карарга булдык. Артабанда юлларыбызны тергәдәү, авыл осталарын күрә белү, улларга һәм балаларга игътибарлы булу, авыр хәлдә булгандарга ярдәм итү, табигатьне хаклау, авылыбызны төзекләндереп, матур итеп яшәү. Бuna шул безнең изге максат. Уның өчен бик күп саралар үткәреп торабыз. Спорт. Әбйәлил районы Таштимер авылы халкы үз көсеменнән хоккей майданчыгы төзене. Патриотик, сәламәт рух пропагандалау һәм башкалары. Район башлыгы Нафиков Илдар Таһир улы безгә ярдәм кулын һузып, тик ыңгай караштары белән безне дәртләндереп тора. 12 февраль Салават Юлаев ордены кавалеры авылдашыбыз Алсынбаев Мазһар Сиддик улының ихтәлегенә арналган Айык авыл республика конкурсы сиктерендә төбәк ара спорт мәдәни саралар узды. Авыл халкы сараларда әүдем катнашып, бердәмлекне күрһәтте. Гәзит битләрендә, эфир тулкындарында күренеп куаныштылар. Республика җитәкчелегенә һәм бөтә дөнья башкортлары курултайы президиумына һәм башкарма комитетына әһәмиятле бәйгене оештырганы һәм дә үткәрүдә ярдәм иткәннәре өчен авыл халкы исеменнән олы рәхмәтебезне белдерәбез. Конкурс тамамланһа ла, без киләсәктә изге эшебезне дәвам итәргә, лаеклы тормыш көтәргә, әүдем һәм сәламәт булырга дигән юлда калабыз. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт.